Октанышта республикадагы 4-нче күп телле адымнар мәктәбе ачылды. Ул 462 укучыга исәпләнгән. 5-нче, 11-нче сыйныф укучылары гарәп һәм төрек телләрен үзләштерә ала. Мәктәпне ачу тантанасында Республика президенты Рөстәм Миңнеханов, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Рособорнадзор җитәкчесе Антон Музаев катнашты. Алар технология техникумында студентларның яңа проектларны гамәлгә ашыру тәҗрибәсе белән таныштылар. Интернат гимназияны карадылар. Республика җитәкчеләре традицион август киңәшмәсендә дә катнашты. Рөстәм Миңнеханов мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең август киңәшмәсендә ярты ел эчендә 12 000 укытучыга ноутбук бирергә ышандырды. Мәгариф өлкәсендә Актаныш районының уңышлары билгеләп үтелде. Biz Актанышка зур өметләр багышлыйбыз. Әлбәттә, монда гимназия бик матур эшләп килә. Бу комплекста, адымнар комплексында республика өчен үрнәк булыр дип ышанып калабыз. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, Актаныш гөрләп торсын, эшләрегез матур булсын, үзегезне саклагыз. Рәхмәт сезгә. Мондый мәктәп, берсенә әйткәндә, әле бу инде полингвал мәктәпләр турында мин башлап сүзне илдә беренче мәртәбә эшләде. Казанда менә Алабугада бу безнең 4-нче мәктәп. Барсы 6 мәктәп каралган әле бу якын елларда. Шуңа күрә бу үзе бер бәхет дип әйтергә. Үзе бер бәхет.